Алло, hayırlı gün. Hayırlı gün. Söyleşemesin mi? Aya. Elimden. Gınadık göredir biz. Aya. Neydi? Kişi Yıldız Soğuğunda şokrap Hazret bilen ötekini var idi. İlnur birgelep biz ciratına yürüp çıktık. Men özüm bütün ışmaklarım korap nesekken ifetin Ruslar kömülgen deyip korap çıktım aymen. Sizden ne boyunca da bardım indi. Sizin kadırlıkta da. İsmini unuttum kimin yani? Viktor. Виктор. Теге ортағырақ міне оңартылған үйлерде барында кәбірлікке не құйылған, тәрі құйылғаны бар. Хош дегіз мен даны тәрі дегіз ме. Шуңа мен еңгілі опыш білемде сөйлештім енді мұның бойынша. Міне бұйылға мен сізден сұрын телефоныңна yorım екен сіздің дәгіл үртәсі келмей. Әгер де мәсәк көршәсі болар енді оңашып күтмәсәк. Міне тошмасыз екінші елға ғына дейсіз, аның тәртегі шулаймы? Или бұйыл қоя аласыз ма? Yok, ol jiri отырғаш майдағына қоям дейінді оланы. Римма. Жири отырғаш. Қазір ярамы яйны? Yok, қазір ярамы жири отырмаған дей. Әгер де өтігіз нетсегіз, мәшіл тегіндегілерінде қорабында тош нені қойғанда формасының шул тәрі формасында болмай бітінде тошта болғаш. Ойларда біздің тошқа ұйып ішленген енді. Шоға көре амсын қойсағыз енді. Міне бұл оғашын қоймай тұрсағыз деймінде мен ерені бары бір. Тағын шул қал қоватланып, сізге де травма болмасын енді. Тағын міне біз аны бүгінгі күнде біз анда видео қойып, яғылмаса құрылас үшін ақыран қойып, нетен негіз, мен тігі дұрысын айтасым келе. Сол ойлашып бітіргені міне мұнсын. Онда кеселгеш тіге йортияға қолған бітен ба тәрінің? Осты қолған аның айы? Осты қолған айы. Шуңа мен әлі бұйылы қойсағыз, чтоб тіге не болғаш, енді тәрі қойылғаннан соң көңілі де, Риманың да, туғандарының да тынышланып қалыр. Еді дейіп, шуңа әлі мен бұйылы қойсағыз деген едім енді, қойсалар деген едім. Тошны ма? Yok, майғағына қоямды. Yok, майғағына қоямды. Майғаға. Шуға қазір онда нериенні мен тегесінде қорадым, онда кереп дейі, мен андайы тегенде ішке қоқтадырын, кіші тоғалмадым дейілді сабыдайды. Неге іште онда Файын апалары беттігі құрметкі оқытушы езінде оны еліктені көйлемағандар. Сіз әккен жайында қырайында тотарлар да, нелер де бар. Бәрі-бір қойғандар, оңа бір менде возражение не болмады бетінде, әлі оңартып қына қойғандар. Бір өнетіне ортық сүрітмеше, орташағына иттіріп, тәрісін қойып, ойларда бәлеке етіп қойылған бетінде. Қойылғызны сұрар едім енді. Мойға дегеч мойғаны, міне бұйыл тіге оғашын қоймай тұрсағы дейдінде. Һәм мұнда міне бұл қорлар тұра бетінде. Қайбір тошлары шыған, міне бұл пустыр кебек жер бар бет. Ортал үшінде. Ортағында тотарларны қоя башағандар, қоб ортағында тәртіп yok, бұл бұрынғы сиратынды. Һәм мен әлі міне мұны тегізлеп, трактор біленні, йонлары шоғып тұрға да елет болар едіген ем. Yok deyinde hazrette mında bittiye kabirlikne teyizlep bulmayı deyinde ol. Biz indi başka жерде İngilizce öpüşlerinde fikirleştiğinde başka жерден korarga mine pakamında totarlar kömülen o yıl devamında indi ikinci urun koravını anı öptüğü bugün etugül İngilizce öpüş korağız takdimlergi filan kirgis deyinde ol bizge. Biz paka korağız öyle isimi indi mine oktanışta kirgen жерде Ансына да чүп қораdım, тол башында қуянға жатырған жерде. Онда нелерін олғандар даже. Мен аны тәптемек нәрседен ол кішіден күлген кібік шыға. Тол түшкен жерден оратлар зор болып өскендер. Мұны металға агрозинелерін да сөйтіп алып кеткендер. Бұл соғыш уақытында мұнда келген орыс милләтінен болған кішілер. Бұлардың қорап тұрушыларды, кішілері де yok. Бүгінгі күнде оғаш өсейінден да. Әтәкті тошларын илері yok. Ондай жерден беру, мен бұл абсурд бұны қорамайсызда дедім менде. Мен Елнұрға айттым, қорағыз башқа жерден нормальный орыннан зор етмешегіне
Әйттем инде. Менә шул решениене мин сезгә җиткерәләм. Siz hozir урын эзлисез теге отдельный нигә инде? Отдельный Керәшен зиратка. татар үзләре теләгәндә. Әгәр дә татар зиратына алар куярга телиләр икән, менә куйдырырга, шул шорт белән инде менә шул тәре куйдырмый, я булмаса инде мөселманча күмә, менә әйтәм бит монда, алар уже үзләре әйткәннәре бар, мине ни алып, ләхет алып диләр инде алар, мөселманча әйтеп куюны сораганнары да бар. Алар инде кабул иткәннәр буладыр, монда яшәгәннәр. Ну, сезнең бит инде андый очрак түгел. Шуңа күрә менә теге тәре кую буенча куйдырып инде үзебезнең йолаларны үтәп куябыз дигәннәр, менә шул аерым зиратка куяр дигән ни бар инде. Шул. Моны инде без нитеп кенә түгел, урыс милләтеннән керәшеннәрне чакырып бергә, менә үзебез урынны билгеләгәннән соң да аны инде урыс зираты итеп, мен безнең монсыда туып килә, монда икенче зират карау тоже бар. Менә шул рәттән икегә бүлекме, менә шундый нидәбез пока. Ну, моны озакламый теге шушы язга хәтлегендә хәл итәргә тырышабыз инде. Чөнки аңа кадәр булмас дип булмый. Актаныш башныкында анда инде татарлар гына ярты ягыннан менә яңача анда теге ограждение куймыйча дип тәкъдим итмәкче булалар, но алай иттереп. Менә чит илләрдә инде ул, аннар теге курган зиратларында ничектер нитәләр, бастырыпмы тип-тигез булып кала анда. Но безнең фәлән еллар үтсә дә калку булып кала. Бездә ул калку булып калгач, анда ограждение булмаса, матур да карамый, шуңа күрә мин моны уйлап бетерергә тидем инде аларга. Шолада хәзер тоже ограждениесыз күмдерәләр бугай, яңа зиратта. Но аны трактор белән, ковша белән бастырып какой-то ни бар. Но аны тоже теге, бездә бит инде кроп белән булмагач, сөяк мәет сатыла дип уйлыйм мин. Теге таптап күмгән кебек килеп чыга. Шуңа күрә мин ул стандартный дигән кагыйдәсен язып куегыз да, менә шул бер генә оешмадан эшләттерепме, тигез генә менә профильдән генә, ул бит инде ни түгел, конкурс түгел дигәндәй, бизәкләп, сырлап та димим мин, менә тигез генә булсын анда, бит инде күңел тынычлана торган дога укыр өчен бара торган җир бит инде ул. Какой-то моторлыкта ярыша торган урын түгел. Бу теге безнең Виктор күмелгәнне сез ни итеп калдырасыз инде? Мөселман итеп калдырасыз. Юк, мөселман дип хәзер аны кире алып куядыр күмәр өчен безнең Михайловка яки Кировныкы гына чиста урыс зиратлары бар бит инде. Но мен монда карадым, без сезгә тәре куймагыз, ташка дип, мәсәлән, сез бит инде куябыз дип үзегезнең фикерне әйттегез. Шуңа күрә мин сезгә үзегезнең позицияны белгәч, куймагыз дип таләп тә итәрмен, закон буенча да теләгегез булгач, каршы да киләсем килми. Барыбер шуңа күрә тегендә куелган бар, чөнки берәүнең менә үзем үз күзләрем белән күрдем. Тәре менә шул ташка куелган. Аны таш куйса да тәре белән куя инде ул ташны. Шуңа әйтәм, нык зур итеп куймасыннар инде, уртача итеп, чөнки ул күренә торган җирдә дә. Но теге кырый дип мин моны ушимләй китергән дип әйтмим, ул юл кырыннан күренеп тора, наоборот, күренә торган җиргә куелган. Читтә түгел, уртада ул сезнең. Беләм. Сез бу зиратны хәзер статусын ниндигә куясыз соң инде? Бик аңлап бетермәдем. Документлары нинди була? Документы пока не учтённый булып тора бит инде моның. Ну, моны халык җыйыныннан башка мин тегеләй итәбез, булай итәбез дип әйтәлмим. Һаман менә шул җыелып сөйләшәсе була инде монда. Ну, общественный дип куйган очракта да менә мине агач тәре куймауны ничектер менә бергәләп хәл итеп куярга кирәк. Сезне дә чакырып менә шул язга таба эшләрбез микән инде моны. Бергә сөйләшеп, менә сездә как представитель, менә урыс милләтеннән булганнарның представителе булып инде ничектер. Уйлап бетерергә кирәк инде моны. Үзегездән дә тәкъдимнәр көтәм. Общественный иткән очракта да менә шушы ташка, ну анда бит урын юк, менә сезнең җирдән без бүлеп куяр идек, мәсәлән, ул почмакны, анда таш бар. Без анда чыгып, кеше сөяге чыкмас дигән гарантия юк. Конкретика юк анда.
Менә шундан гына бер 20 метрме, 50 метрме бүлеп кенә куяр идек без мәсәлән. Әйе. Һаман да шул агач тәре куймыйча ташка гына куярга дигән единое решениегә килеп, ну пока онда минем Викторның артында дальше куя торган зона бар дип беләм мин. Күп түгел бит менә ничә елга бер тапкыр килеп чыга инде мондай очрак. Шуңа күрә онда тагын аның янында куярга була. Мгм. Тагын шундай сораучылар була икән, октанышта без шуннан тәкъдим итәргә дип кичә уйлаштык инде хәзрәт белән дә. Мгм. Ну менә шушы просьба белән инде. Только ташка кую. Ну Мгм. сорап. Мен сезне аңлаганча, сез хәзер безне тәре куймагынны сорыйсыз. Агач тәре инде. Агач тәре Күрдек куймагынны кебек. сорасыз. Әйе. Второе, сез статусын һаман определять итмәдегез и уйлыйсыз, аны язга хәтле генә уйлап бетерәбез дип әйтәсез, әйме? Юк, Документлар беләсезме, буенча. Мен сезне алдыйсым килмей. Мин аны хәзер мөселман зираты дип Руслан хәзрәт сорадымы? Шулай итеп билгеләп булмыймы соң дип. Ну мин әйтәм, мөселман зираты дип әйтергә, менә бит урыс милләте бар, урыс милләтеннән бар бит монда. Башка милләтләр бар. Алай итеп мин менә мәсәлән, алай итеп дөрес булмыйдыр дип уйлыйм үзем. Шулай түгелмени? Ну, Әгәр дә татарлар гына күнелсә, мөселман зираты дип булыр иде аны. Монда бит башка милләттә күнелгән. Бүгенге көндә ул сезнең общественный зиярат уже, и сезнең документлар юк. Сезнең закон буенча сезнең уже бүгенге көндә нарушениелар бар. Сез бит аны аңлыйсыз, Рәйхан Филусовна? Вот, и сез һаман аны решать итмәгәнсез. Сез аны һаман мин аңлаганча, Юк, исполком чыкмады бит әле безнең. мин сез 24 генә була. Башкарма комитет. 24 решать итәсез, әйме? А то сез говорите, Чыга әле итәбез, сөйләшәбез. Менә шуңа күрә әгәр дә сез наш кабер ташына куярга риза булып, агачны кире менә бу кырыгына хәтлеме тагын ташны куйганчы куябыз, куймый торабыз дип ризалашсагыз, мин бик рәхмәтле булыр идем. Һәм тегесенә башкарма комитет чыкканнан соң мин сезне бер көнгә чакырып бергә сөйләшеп бетеребез. Аннары бу инде башкарма комитет решениесе белән генә чыга. Совет чыгармый карарны. Һәм сез урын эзлисез инде отдельный христианский вероисповедальный кладбищега инде урын эзлисез. Шулай дип аңладым инде. Бездән нинди сорау, тәре куймаска сорыйсыз инде, әйме? Әйе, менә агач тәреннән зинһар өчен, чөнки без халыкны итәлмибез. Контролировать итә алмыйбыз бүгенге көндә. Тагын менә шул әйбер повторяться итеп инде итмәсен өчен. Беренчедән Риммага үзегезгә якыннарына душевная травма бит инде безгә дә күңелле түгел. Безнең гражданнар шундый гамәл кыла икән. Шуңа күрә рухи вопрос әле монда. Законна караганда да. Статусын инде 24 исполкомда ул сезнең воскресенье буламыни? Воскресенье? Юк, 24. Юк. Аның 25-е чыга, 24-нә кадәр. Отпуска 25-нә чыга. Шуннан соң сезнең җыен була инде, әйме? Әйе, башкарма комитетта. Собрание була. Наша безнең юрист больничныйда иде. Юрист чыга. Шуңа күрә мишәйне бетермичә, теге вакытта сузмыйм, но үсеп бетермичә, бөтенесен өйрәнеп бетмичә, конкрет ниндидер сезгә дә тәкъдимнәр булмыйча, менә монда понедельник килдем, бүген менә җомга җитте. Теге үзем барып карамыйча, нитмичә сезгә чыкмадым. Ашыгып, нәрсәдә хәл итмим мин. Аңладым. Ну, без хәзер Рәйхан Филусовна, без аны сөйләшкән идек инде семья белән, әйме? Тагын семья белән обсуждать итеп карармын. Сез әйткәнне хәзер. Шалтыратырмын, ярамы? Нәрсә әйтәләр? Мин генә решать итмим, семьясы оло. Семьябыз оло. Аның ягыннан да бик күп кеше көтеп тора бу ниләрне, бу сорауны решать итәргә. Шуңа аннан шалтыратырмын нәрсә дип әйттегез. Яра. Может, киләсәтнәдә очрашып алырбыз, менә шул исполком белән сөйләшкәннән соң итәбез инде. Нокта куярга кирәк чыннан да. Менә мөрәҗәгатькә юк, решение юк. Ну, без тәре генә турында гына кайтмадык сезгә. Без бөтен сорауны сез менә шушы общественный кладбищены, вероисповедальный кладбище соравын решать итсен өчен кайттык тоже. Поэтому тоже көтәбез. Хәзер дальнейшее действие. Мен сезгә шалтыратырмын тәре турында, аннан соң тагын сөйләшербез, ярамы? Яра. Яра, рәхмәт.